Үйленішкенде, по-моему, biz ул вакытта biz bir-birimizni yaratmaydık. Мына бу сиңа карата мәхәббәт. Безопасный мәхәббәт. Монсы безопасный мәхәббәт Мәк булды. безопасный. Тыж күзләр теге авыз теге булай чыга, тел чыга бу мультикларда теге бар, теге писи Том и Джерри дагы сыман. Вот. Гүзәлемнең әйтергә ярамы? Ну, әйт инде нәрсә? Сорау. Шундай сеточный колготки иде. Юк, сөйләмим бу әйберне. Давайте бу әйберне калдырыйк әле без. Ярар, секрет булсын, мин хәтерләмим. Вот, оказывается, син минем фанат түгел. Сәлам дуслар, менә безне чакырдылар әле Ялкын журналы үзенең тапшыруына сораштыргалау дип аталал. Инде монда чакырганда мин обязательно бу тапшыруны карадым бүтүнесендә. Әзерләндек дигән. Супер популярный тапшыру. Вот, рәхмәт чакырганыгыз өчен. Рәхмәт, без бу сорауларны беренче тапкыр күрәбез. Менә мин беренче сорауны укып алдым монда. Һәм мин башлыйм бит, матурым, мин башлыйм. Сиңа беренче сорау. В общем, әйтергә кирәк, Гүзәл миңа сораулар бирә. Бу сорауларны мин Гүзәлгә бирәм. Но иң мөһиме, без бу сорауларны әле белмибез, шуңа күрә без әзерләнмәгән, будем импровизировать. Киттек. Бу точно минем хатын булачак, тәкъдим ясыйм дип карар кылган мизгелеңне искә төшер. Изгә мин аны сразу әйтәм, бу Египетта булды. Мисырда булды. Без клип төшергә барганда, анда без 9 көн эчендә 2 клип төшердек. Җаным белән анд итәм һәм ул мәхәббәт клипы. Һәм инде безнең анда просто җыкларга да вакыт юк иде. Без көн-төн эшләдек һәм әле без анда Египетның төрмәсендә дә утырып алдык. Нидә йөгереп йөргәндә базарда без йөгереп йөргән идек. Типа шундый шрамлар, ниләр белән инде әйбет. Янда безне полицейский забрали, как будто бы без журналистлар Египет турында теге начарлык төшерәбез инде. Вот. Һәм шунда мин Гүзәлне күрдем, әйтәм, кара, Гүзәл шундый такой мужественный, шундый боевая, шундый хатын, нәкъ минем әнигә ошаган, минем әни тоже шундый прям. Әйтәм, кара, вот шунда мин игътибар иттем, просто как-то Гүзәлгә вообще внимание не обращал, просто как коллеги, и монда икенче яктан мин аңа әйтәм, кара, син аңара, бу бит чудо. Шунда мин как раз шундан соң Египеттан соң все потом закрутилось. И до сих пор крутится. До сих пор крутится. Әйдә, син миңа бир. Так, мин сине ничек үземә караттым? Ой. Белмим, менә күбесе инде минем туганнар арасында да сөйлиләр, сиңа сөйлиләр бит инде Гүзәл безнең карый иде, телевизор, онытма мине, клипы чыккач, салават җырлый килеп чыга иде. Минем андый әйбер юк иде, матур. Мин теге ничек дә Мин аны бу әйберне вообще беренче ишетәм. Мин Салаватның фанаты, ну, теге шундый ничек дә инде. Зур фанаты түгел идем. Мин аны белә идем, әлбәттә. Без беренчедән икебез дә Азнакай шәһәреннән. Һәм biz бит инде мин бәләкәй чактан ук җырлый идем, җырларга ярата идем һәм йөри идем Азнакайның мәдәният йортына инде. Мәдәният йортының директор татарча ничек була? Директоры Салаватның әнисе иде, Зөлхия. Вот, һәм мин инде Салаватны шул яктан беләм. Аның җырчы икәнен инде һәм аның иҗатын мин карап бара идем. Булай инде без теге менә булай күрешеп танышканда белмим нәрсә нинди сорау иде әле вообще-то. Ничек үземә караттым? Ничек үземә караттың? Ну, мин сразу искәрдем, ул бик шундый игътибарлы хатын-кызларга һәм хатын-кызларга гына түгел, үзенең әти-әнисенә менә шундый мөнәсәбәт иде аның шундый яхшы. Һәм ул чын ират идеальный, короче. Идеальный. Минем өчен идеальный да, чыннан да. Менә шул якларың ничектер миңа ошады. Ничек син менә русча әйтмешли ухаживаешь, в общем, аңладыгыз инде. Белмим, менә шул ягы белән игътибарлыгы. Барыбер да до сих пор она не фанатеет.
Yok inде олай түгел. Фанатею инде хәзер. Фанат. Ну да, я же тебе вчера телефон подарил. Һәм мин бирәм. Беренче танышкачта син миндә нинди тәэсир калдырдың? Син миндә нинди тәэсир калдырдың? Син миндә. Мин синдәдер инде. Так дөресме? Беренче танышкачта Беренче танышкачта син миндә нинди тәэсир калдырдың? Ну, biz Güzel белән вообще коллегалар идек. Güzelем Әлмәт мәдәният идарәсендә эшләде. Мин Азнакай мәдәният идарәсендә эшләдем. И как раз ул вакытта теге сойлаулар, теге ниндидер шундый, короче, тусовка Әлмәттә. Шунда без беренче тапкыр Güzel белән күрештек. Вот. Юк, аны мин ВКонтакте башта күргән, как-то что-то там переписались инде. Ул миңа ниндидер син җырың матур дип комплимент язган инде. В итоге шушында күрештек. Ул тегендә эшли, мин монда эшлим. Вот. И мен думаю, мен уйлыйм инде, то что мен шундый үзем шундый теге деловой кеше буларак инде синдә ни калдырды, мен тәэсир калдырганмындыр. Ошанып калам әйе. Әйдә синең чират. Мин сиңа беренче тапкыр яратам дигән мизгелне исеңә төшер. Мин сине беренче тапкыр яратам дигән мизгелне исеңә төшер. Вот шуна байтам, мин ул мизгелне хәтерләмим. Безнең мәхәббәт Салават белән ул Салават әйтеп китте инде. Без аның белән күбесенчә коллегалар буларак эшләдек бергә. Һәм безнең шушы мөнәсәбәтләр ничек мәхәббәткә әйләнгәнен без үзебез дә аңламыйча калдык. Теге без өйләнешкәндә, по-моему, без ул вакытта без бер-беребезне яратмый идек. Ну, теге такого, теге, фанатею. Ну, по-моему, син до сих пор такого нет. Юк инде, юк. Шин мәхәббәт ул бит ул теге, белмим инде. Мин сиңа аны аңлатмыйчакмын. Мин шин мәхәббәт, мин хәтерлим. Мин уны шин мәхәббәт, мин где-то 5-6 класста булган. Менә вот мин 10-нчы класс мәхәббәтне шулай нитәм. Теге когда мин просто менә с ума сходил. Мин ашый алмыйм, минне ул теге кызны күргәч теге калтырыйм итәм. Вот шулай итеп мин аны теге мәхәббәтне итәм. Влюбленность дигән. Улмы? Әйе, влюбленность. Ул мәхәббәт, вот ул вакытта мәхәббәт, ул бик опасный мәхәббәт. Чөнки анда сине отвергать итсә, син анда гел әллә нәрсә эшләргә мөмкин. Шуңа күрә вот ана шундый мәхәббәт, опасный мәхәббәт. Менә бу сиңа карата мәхәббәт. Безопасный. Монсы безопасный мәхәббәт. Нәкъ безопасный. Мин хәтерләмим, кайчан Салават миңа мин сине яратам дип беренче тапкыр әйткәнне хәтерләмим. Хәзер инде ул миңа аны көндә, можно сказать, әйтеп тора иде. Әйме демейсің ғой? Белмим, дуслар, исемә төшерә алмыйм беренчесен. Biz теге яратам дигән сүзләр белән особо не. Безнең андый букетный конфетный период юк иде. Без конкретно. Конкретно, да, нет. Вообще беләсезме ничек ни булды? Мин бер момент мин Гүзәл әйтәм, может без давай никах укытыйк. Ну просто как-то вот нидән телдән. Юк, безнең инде барыбер теге хисләр бар иде. Теге алай теге прям яратмыйча коллегалар булып кына без теге тора салып теге никах укытмадык инде барыбер. Миңа просто үйгә кайткан сайын әни безнең клиптагы сыман әни улым, так давай керә сөйләшәсе бар. Миңа уже 33 яшь. Мин потому что беләм, о чем будет речь. Поэтому так нәрсә әни өйләнергә кирәк. Кайчан өйләнәсең? Син бит инде картая биттең. Мен әйтәм, әти. Мәрхәмәт инде. Мен әйтәм, әти, син үзең 34 яшьтә, мен әйтәм, өйләндең. Чё син мине грузишь? Ну, безнең икенче вакыт иде инде. Вот. И шулай итеп инде что-то башка утырды да, теге мин Гүзәлгә әйткән, мен әйтәм, әйдә никах укытыйк әле. Һәм шул ук көнне Гүзәлем миңа шалтырата, иртәгә сине көтәләр ди. Һәм икенче көнне мин кул сорарга бардым. Әйт, булды. Давай, поехали дальше. Без танышканда, так. Мин нинди киемдән идем. Мин аны постоянно әйтәм. Ул коман сөйли. Ой. Әйдә.
Мин вообще беренче тапкыр гүзәлне күргәч, мин теге ни бар бит, теге мультикларда асланызда. Тыж теге күзләр теге авыз теге булай чыга, тел чыга бит мультикларда теге бар, теге писи Том и Джерри дагы сыман. Вот. Гүзәлем ның әйтергә ярамы? Ну, әйтинде нәрсә. Сорау. Шундай сеточный колготки киде. И мен все, меня понесло, короче. Вот, шул сеточный колготка мен беренче игътибар иттем. Короче, ул сеткага эләкте. Да. Әйтәп синең шират. Мине дусларың әти әниң белән таныштырганда нинди уй борчыды? Мине дусларың әти әниләрең белән таныштырганда нинди уй борчыды? Әти әниләрең белән таныштырганда нинди уй борчыды? Дөресен әйткәндә, мин үзем дә аңа бетермәдем. Минем әти-әниләр Салаватка бик уңай карашлы иде. Беренчедән әйтеп киттем инде, без Азнакайдан, икебез дә Азнакай ул шундый бәләкәй шәһәр, һәм анда гомумән инде бер-беребезне беләбез, без кешеләр ерактан булса да заочно беләбез дибез инде. Һәм кайчандыр безнең бит инде яшь аермабыз 13 ел. Представляете? Һәм Салават Азнакайда булганда, эшләп йөргәндә, яшьләр белән эшләгәнсең бит инде син. Музыкальный шоу программалар үткәрәм. Гүзәлнең әтисе ул вакытта управление буровых работта теге яшьләр белән эшләү идарәсе, бүлеге җитәкчесе иде. Һәм аларның шулай менә эшләре бер-берсе белән туры килеп. Мин Гүзәлнең әтисен күргәч, әйтәм, "Бу синең әтиң, что ли? Илфак-факил, әтиң, что ли?" Да, минем әтиме әйтәм, ну все тогда, тогда все будет круто. Һәм бит инде әнисе дә менә шул мәдәният йортында директор булып бик күп еллар эшләде. Һәм аны инде бөтен кеше дә белә иде. Һәм минем әти-әниләр беләләр иде Салават нинди гаиләдән икәнен, әтисе кем, әнисе кем. В общем, яхшы акыллы, яхшы фикердә иде. Тәрбияле. Менә дусларга килгәндә, дуслар дип инде танышларга килгәндә, белгәчтен теге мин синең белән эшләп йөргәнне анда и Ты чё? Не вздумай. Юк, әйтәләр. Ну да, примерно шундыйрак форматта теге артист кеше белән нитмә, там, ну шундый мөнәсәбәтләр төземә дигән шундый алар бит теге туда-сюда йөрергә яраталар, алар бит. Дип уйлар күбесе, но дөресен әйткәндә, безнең татар эстрадасы ул соф, чиста, теге Россия һәм Европа эстрадасы сыман түгел. Безнең гаилә, ценность, наша әйберләрне хөрмәт итә торганны. Каста дибез инде, әйбет. Минем ашу чыга башлаганны син ничек аңлап аласың? Ашу чыга башлаганны син ничек аңлап аласың? Ну, Гүзәл сөйләшми ул. Просто сөйләшми, менә булай дигән. Күрәсең ничек җайлы. Нәрсә? Не разговаривай со мной. Сөйләшмә минем белән. Шулай, ну то есть онда лучше Гүзәлгә ни сыман теге кызган металл сыман теге булай. Исәң, ну пешергә мөмкин. Шуңа күрә лучше Гүзәлне тимәскә. Гүзәл сөйләшми икән, димәк аның кайфы юк. Вот. Или кто-то накосячил. Ну, давай поехали. Давай син. Минем кой сыйфатларыма сокланасың дигән яр, аны сыйфатларны лан. Давай. Минем Юк, әйдә инде җавап бирим. Давай. Нинди сыйфатларыңа сокланам? Да. Ул беренчедән инде бик креатив кеше. Аның көндә ниндидер бер яңа идея, яңа проект, яңа уйлар инде шундый менә белмим. Безнең гаиләдә Салават ул җир кешесе түгел. Инде шундый менә творческая личность дип әйтәбез инде. Һәм менә шул беренче ягың миңа син ошый. Сокланам сиңа, матурым син, вообще молодец. Икенчесе ул ничек була әле, бик җаваплы кеше. Ул менә бер эшне башласа, ул аны обязательно ахырына кадәр алып бара торган шундый менә аңа ышанычлы кеше. Менә шулай. Һәм өченчесе ул бик юмарт. Русча добрый була инде ул. Чөнки менә мин аны бер кашан да күргәнем юк. Теге аның ачуын китергән кеше белән менә вроде вот
не прав, онайма. Юк Салават ничектер аның белән деликатно, шундый тыныч тонда сөйләшә белән ничектер шундый конфликтный ситуацияны ул тыныч кына шишә белә. Мин андый кеше түгел. Мин теге тиз эмоцияга бирелә торган кеше. Ә ул менә шулай тыныч кына бөтен әйберне ясап куя. В общем, менә шундый Кайбер чакта үзеннән чыгып та әйтә, потому что үзенең теге настроениесе анда бит теге деликатно. Үзеннән чыгып та һәм ашы читтән караганда. Яра, не, очень приятно. Очень приятно. Так, хәзер мин бирәм. Җырчы булмасам, мин кем булып эшләр идем? Мин җырчы булмасам, кем булып эшләр идем? Но аның бит ике бухгалтерский образованиесе. Ике, наверное, шушы белмим, син творческий кеше инде, белмим, даже әйтә алмыйм. Берәр сиңа булып эшләр идең. Ну, менә тагын нинди һөнәрләр мине белән ассоциируется? Ну, бизнес белән бәйле инде. Бизнес белән бәйле. Ну, син аның белән шөгыльләнәсең бит инде, әйбәт. Җырчы булмасаң, син хәзер дә инде күбесенчә теге иҗатка караганда бизнес белән күбрәк шөгыльләнәсең. Вот, наверное, бизнесвумен и бухгалтер. Табатным. Әйдә хәзер. Минем иң яратмаган шөгылем. Менә авыр сорау бу иң яратмаган шөгылем. Шундый ул бик вак эшләр дә, наверное. Ул һәрбер иратка хас шундый ниләрдер инде ул аларның привычкалары дип әйтгәндә. Мәсәлән, ул шишенә, менә кая шишенә, шунда калдыра ул кием. Вот, блин, ул бөтен хатын-кызны, наверное, руш әйтмешли раздражает. Аннан соңыннан мин аларны җыеп йөрим. Там вандада бер кием, залда икенче кием, Һәрбер коридорда киемнең үзенең урыны булыр. һәрбер кием. Аннан соң ул аларны таба алмый әләннәр. Мин бит аны шунда калдырган инде. Да, и син аны җыеп куясың, гел көтелмәгән, ниндидер полка, короче, тып куя. Бу полка вообще ул каян барлыкка килгән безнең өйдә вообще. Мин просто өйдә вообще тәртип яратам. Минем теге бөтен үй гардеробка әйләнергә тиеш түгел батырым. Анда залда да эленеп тора ул. Это я 10 тапкыр әйттем инде булай берне, мин барыбер шулай эшли. Ну, залда бит без теге әйберне куйдык бит инде. Ник торасың ул анда? Шул ускоренный вариантта раз киемне скинул. Ярар. В общем, шул гына минем башка иң Короче, беренче килде. безнең гардероб икенче этажда, безнең огромный гардероб, менә мин сезгә әйтәм, гардеробны икенче этажда ясамагыз. Ясагыз беренче этажда, потому что прикинь, син шишенәсең и пошел икенче этажа, короче, гардероб, потом раз төшәсең, короче. Дөрес әйбер түгел бугай бу. Гардеробны надо менять. Хәзер мин син мине беренче тапкыр кайчан һәм кайда үптең? Вообще хәтерләмим. Ну, син хәтерлисеңме? Мин вообще хәтерләмим. Син мине беренче тапкыр кайчан һәм кайда үптең? Мин хәтерлим. Давай. Сөйлә. Юк, сөйләмим бу әйберне. Давайте бу әйберне калдырыйк әле без. Ярар, секрет булсын, мин хәтерләмим. Әйдә хәсин. Вообще шунда сомнение белән миңа карый сөйләргә мөмкин, сөйләмәскә мөмкин. Мен думаю, что ты это запомнишь на всю жизнь. Ладно, давай. Талашканнан соң кем беренче адым ясый? Ой. Белмим, безнең алай теге талашкан да юк инде. Ну, менә соңгы тапкыр минем кәефем менә яңа алдынан булды инде ул ситуация, кәефем юк, сөйләшәсем дә килә, әйтмәсем дә килмәде инде. Әзрәк Салаватка да нитте инде ул, тәэсир итте ул ситуация. Ну, ул вакытта ул беренче теге әйдә сөйләшәбез дип, нәрсә булды дип, менә шулай үзе килде. Ну, күбесенчә әйтәм бит, ул тыныч кеше, әйтәм бит менә. Конфликтный ситуация булганда, ул аны тыныч кына может решить.
Вообще үйде толашқанда, толашуда түгел, мен бренде просто тіге кайфым не жоқ. проблем болса, лучше толашмасқа, лучше бір-біріңізге ношар сөз әйтірге ярамы. Вообще тұрмыш иптәшіңе ношар сөз әйтірге ярамы. Потому что сен бір әйтесің, например, әйті хотын қыз сен әйтейкен бір ношар сөз, сенің достоинствоны унижайтейкен, әйбет, нәрсе ішлейсің сен. Тіге бәрмейсің бетінде, әйбет, бәрге ярамай бетінде, әйбет. Но уже нәрсе деймінде. Отношения, мөнәсәбәт үзгәрә. Ну да, уже как так вообще? Как такое можно кішіге нәрседер әйтірге енді, әйбет, ең яқын кішіге. Шуңа күрә, ниндеңіне проблема болмасын, ношар сөз әйтірге ярамай. Просто вот сдерживать себя надо. Вот. Так, соңғы тапқыр Безни үшін талаштық, яки әйткәләштік. Что-то мында сырауларды талашу тұрында енді. Біз просто талашырға яратмайбыз. Ну, мына талашу біздің ондай теге мына крупный темаға талашқан юк. Теге шундай серьезный. Соңғы тапқыр ол булды мына шундай мына бір мелочь, мен телефонны алмаштырдым. Телефонны алмаштырдым һәм шунда WhatsApp чатын күчерергә кирәк иде. Android'тан iPhone'га күчерергә. Бу кичә иде. Кичәге ситуация. Ул миңа түгел аңлатмады, ул аны үзе күчерергә тиеш, кич белән программа буенча. iPhone'дан, Android'тан iPhone'га бик авыр күчә инде. Онда, практически невозможно. Ой, мұны зоқ сөйлерге керек емі. Лекін шулай туры келді, мен аны өзімнің iPhone'да ол WhatsApp чатны енді загружать тіп қойған едім енді. Оказывается, ярамаған. И чатлар не сохраняют. Мен там резервный копирование осадың ма? Юқ. Мен там ник сұрамайсың сен. В общем, мен әлек тұшыны өш. Да. Ну, в общем... Соңғы әйткелешу да түгіл енді ол просто әзірек на высоких тонах деп әйтегенді сөйлешу. Ну, чтобы не тіп қалсын енді, исте қалдырсын. Башта совет сөйтірге керек. Әйді, сен қан. Менің кәйфім юқ. Тузынам. Мені нешек тынышландырға. Білмейм отырым, мен сені тынышландырам екен. Ошарға пішірәсің. Ошарға пішіргендей бұғалі соңғы арада. Мен пішірәм ошарға еді. Біз просто алдық, короче, гриль. Гриль вообще вот такая вот тема. Это просто спаситель. Мен крем, бля, шунда гриль, от ите шунда есетім, сарық ите аласында 5-10 минут ішінде пішіп шығал, прям искиткіш блюдо. Ертең ашны мен шулайық мен пішірем, потому что мен ертең ертек тұрам, ішке кеткенше мен бүтін әйбірін пішіріп, қалдырып кетем. Вот. Енді міне күндіз, міне қазір міне сіздің мұнамда столовыйға кіріп шығабыз, әйбет. И кеш білән особо ашамайбыз енді, потому что на спорте. Білмейм, достар, айта алмайм, нешек тынышландырам. Ол теге сөйлешу да бардыр енді нешектер міне тынышқына, білмейм, женская психология деген әйбір бар енді, һәм біз сезебіз қойсы вақытта ират білән нинди тонда, нинди эмоцияда һәм қойшанырақ сұраштырырға деген моментларны біз білебіз. Ол енді мен аныға аңлата алмайм подробно. Тәмлі ашырға пішіребіз, шулай оқ. Да. Һәм өзіңіз білесіз. Сұрау бер? Так. Өзімнің ауырлы екендігімні сеңа нешік хабар еттім? Білейді мен. Біз аңды бірге білдік. Біз бірге білдік. Негейім, өзеға кіріп шыққашсың? Біз 6 ел күттік, әйбет, мәден өшкіні. Өзгәрішлер сезе башлағаш, біз бірге бардық та өзеға. Да. И мен кабинеттан шығу білен Салаватқа еттім шул хабарны. Хатта біз меңа врач ясап берген еді фотокарточка. Мен УЗИда менде болдым бет? Жоқ, әлі аныңшы. Да. Шундай прям мына шундай бір топ, қора топ, шундай нейді, фотографияда. Шуның білән шықтым. Шуды просто. Шуды. Так, әйді қайсың? Соңғы тапқыр мен сені не үшін һәм нешек мақтадым? Ол мені күнде десең де мақтайын да, мені есіме түсірем, кеше айттым екен. Мен қалса сені бик сирек мақтарға керек, хәтерләсін үшін. Потому что теге яқшы әйберге сразу привыкать. Ай. Бик көп мақтарға тоже ярамай.
Ул яктан Салават, конечно, баллы сүзле. Ул һәр көнне мине ничектер канатландырып тора, нәрсәдер әйтеп тора, комплиментлар, мактап тора. Рәхмәт сиңа, Матур. Мин акчаны күп туздыраммы? Теге, по-моему, ул теге стереотип миңа калса теге бу шушы хәтле акча туздыра, тегеләй туздыра. Ну белмим, менә күбесенчә теге әйтик син теге косметологияларга, ниләргә йөрисең бит инде. Анда бит сиңа син бит анда акча туздырмыйсың дөресен әйткәндә. Вот. Теге әллә ни теге барып теге шопоголик, теге әлдә яры шопоголик түгел син. Потому что кайбер кызлар, хатын-кызлар реально шопоголиклар. Теге иратларда да гафу итегез. Иратларда да бар ул, әйбәт теге нәрсәдер аласы килә. Нитәсе килә. Юк, акчаны күп туздырмый, все в меру. Минем кайсы гадәт синең ачуыңны чыгара. Ул яраткан кешеңнең минусларында син яратасың. Ничектер белмим, мине ничего не раздражает, Матур. В основном. Рәхмәт. Соңгы тапкыр мин кайсы ризыкны тәмсез итеп пешердем һәм ул сиңа ошап бетмәде. Бу вообще удивительно тәмле пешерә. Вообще просто. И самое главное, мин гүзәлем теге... На передачу надо было по-другому называть, бер-береңне мактау. Бер-береңне мактау. Юк, менә мин нәрсә эшлим? Барлык егетләргә дә советую. Гүзәл бер нәрсә пешергәч, мин аның һәрбер менә булай кулын алам да, һәрбер бармагы менә булай үбеп чыгам. Анан соң Мәдинә суза кулын. Мәдинә килә, Мәдинә күрә дә, мин просто шәллә кашан әйтәм бит. Мәдинә бит әле безнең белән 3 кенә ел, шуңа күрә. Мәдинә дә килә дә теге кулын бирә, минекен дә үп, минекен дә Мәдинәнекен дә. Булай гүзәлем булай тора, аннары Мәдинә булай тора, икенче кулын. В общем, вот. Целая церемония. Да. Бик тәмле пешә. Минем беренче мәхәббәтемнең исеме. Синең беренче мәхәббәтеңне? Белмим инде, син бит беренче ул мәхәббәтне 6-10 класста дип әйттең. Без Гүзәлнең соңгы мәхәббәтен. Мин аның соңгы мәхәббәтен беләм. И мин Гүзәлнең соңгы мәхәббәтен беләм. Калганнары не погружались. Шуңа күрә вообще элек булган теге тормышыгызны лучше бер-берегезгә теге сөйләмәскә. Да, кемендә моның белән мәхәббәт булган, тегендә мәхәббәт булган, кирәкми. Просто соңгысы белсәгез, как бы, ну, достаточно. Хәзер минме? Бу телефонда кем бу? Бу кем дип язылган? Ладно, другая история. Ашауга атнасына ничә сум акча тотабыз? Бой берне сонарга кирәк. Да. Күп тотабыз дип әйтәм. Бик күп, потому что без кафеда ашыйбыз, күбесенчә. Без яшибез шәһәр читендә, һәм безгә менә бу көн дәвамында өйгә кайту, ул просто менә аның ние юк. Ну, 1 сәгать ярым, может 2 сәгать шунда калачак инде әйбәт. Югалтачаксың. Шуңа күрә шәһәрдән генә ашыйбыз. Берәр кафега кереп, ашап, кич белән инде без тоже можем ашап кайтырга инде, яисә өйдә Салават безнең ярата итләр бифштекстер, шунда отбивнойдыр, мидер. Но безнең күбрәк акча китә шушы кафе, рестораннарга. Вот аны шутара кирәк булыр. Ничә сум китә микән безнең? Да. Мин сиңа биргән иң шатмаган бүләк. Мин хәтерлим синең бүләкне, короче. Бик бүләк. Мин, короче, то ли туган көн, то ли нәрсә инде. И вообще әҗәтләр дә бар шунда. Бер тиен акча да юк, әйбәт. Бер тиен акча да юк. Әҗәтләр дә бар, вообще, ул теге җоклап табылмый, ярамында. Хуп, и минем туган көн, и Гүзәл иртән тута коробка, короче. Тута коробка. Я там, Гүзәл, только не говоришь, что сине там, ну, как бы, ну, аңлыйм то, что миңа ул вакытта телефон да кирәк, потому что теге телефон минем уже ушатынный, ну, то зависает, то греется, шундай вакыт иде бит инде, бик авыр, шундай авыр. Чак иде, мен там, только телефон алдым дия күрмә. Әгәр сиңа бүләк телефон. Соңгы модель әле. Соңгы модель иң кыйммәтлесе ул миңа менә бүләк итте. Ну, ул синең ошатмадың түгел, ул просто... Ну да, ну, потому что ул вакытта былай да теге проблемалар күп иде, и монда телефон теге, мен там, блин, лучше бы бу акчаны без анда там әҗәт түләп шунда шундыратмый булса, ну, бер шундый бер хәл булган иде инде. Ну, мин менә чынлап әйтәм, Салаватның бер бүләге дә андый, ну, менә
мәгънәсез или ошатмаган бүләк аның биргәне юк. И без алай теге бирергә дә особо безнең андай гадәт юк. Теге сюрприз иттереп анда. Без һәрвакыт бит сөйләшеп ничектер алабыз. Теге кирәклей бер анда. Вот, кроме этой ситуации. Ну да. Вот, күпсенчә шулай сөйләшеп алабыз, бергәләшеп. Ну нәрсә кирәк? Мин әйтәм, сиңа нәрсә бүләк итәргә? Вообще, нәрсә кирәк сиңа? Менә монда да яңа ел алдыннан мен әйтәм, сиңа кирәкме телефон, кирәкме сиңа? Син бит 3 ел юк, миңа бөтенләй бер устраивает. Юк, әле кичәгә хәтле яңа телефон, яңа кирәкмиде. Но мен күрәм аның теге сторислар, ниләр, теге слабенький инде. Ну, теге сыйфаты, качествосы ни түгел, яхшы түгел. Шуңа күрә менә кичә алып бирдек. В общем, принимайте меня в ряды айфончиц. Минем гардеробта ничә яулык бар. Һәм иң кыйммәтлесе ничә сум? Аның яулыклары бик күп. Бер ни тора монда? Бер рейл тора яулыклар белән. Яулыклары бик күп. Һәм иң кыйммәтле яулыгы белмим ничә сум икән. Юк, без потому что бөтен яулыклар безнеке, безнең үзебезнең магазиннан. То есть безнең теге үзебез шөгыльләнгәч, эш белән. Мин үзем санап караган идем. Менә бу әйтәсең трейлда минем төсләрне элгәндә, шул көнне мин санадым, ничә палантин микән минем өйдә дип инде. Бер 50гә якын палантин өйдә минем инде. Инде безнең теге кибетләр булгач, яулыклы кибетләр булгач, мин шунда гына киләм дә нәрсә нинди төс кирәк, миңа шунда гына алып китәм инде аларны. Анда инде безнең меңләгән вариант дип әйтегез. Мин сүгенәмме? Бик ачу чыкканда гына. Болай юк. Аллага шөкер. Сүгенмим. Мин бизәнергә күпме вакыт сарыф итәм? Тегенди проблема юк, теге имеш мин теге машинада көтәм, ул да һаман бизәнә, шулай теге андый проблема юк. Безгә чыгарга кирәк икән, ул иртәрәк тора. Каядыр концертка, нигә чыгыш ясарга барырга кирәк икән, иртәрәк турып әзерләнеп, уже көтеп утыра, потому что ну белә то, что көттермәсә кирәк. Ну, потому что безнең эшебез ни белән бәйле, теге тайминг белән бәйле. Безгә соңга калырга ярамый. Шуңа күрә аңа лучше все вовремя сделать. Болай инде үзем бизәнгәндә бер 15 минут китә минем үзем бизәнгәндә. Визажист, профессионал бизәндергәндә анда 40 һәм 1 сәгать вакыт китә. Тем более яулык бәяләгән кызларга аларга җыелырак бит инде теге чәчләрне прическалар нит ясарга кирәкми, шуңа күрә попроще. Мин кайсы өлкәдә остарак, бизнестамы әллә җырчы буларакмы? Авыр сорау. Чөнки әйтеп китәм. Салават ул күптән Анда да оста түгел, монда да оста. Юк. Анда да тегендә дә оста дип әйтәсем килә. Ни өчен? Беренчедән Салават ул инде мәктәпне бетергәчтен дә ул бизнес белән шөгыльләнгән кеше, һәм ул нинди генә бизнес белән шөгыльләнмәгән, аны шутлап хәзер искә төшерә башласаң, аның шундый тәҗрибәсе бик күп инде, төрле сфераларда, һәм ул тагын әйтәсем килә әле бик тиз яңа әйберләргә өйрәнә. Менә шул бизнеста, менә бу бит инде пандемиялар, менә бу онлайн формат, анда менә бу маркетплейс, ул менә тиз генә аны нитеп, изучать итеп, белеп, шундый менә тиз өйрәнүчән кеше. Подстраивается инде под наши современные рамки. Иҗатта ни өчен? Чөнки аның кебек стильдә һәм аныкы кебек тембрда һәм җырлаучы егетләрне минем әле очратканым юк. Ул ничектер һәрбер элеккеге җырлантыңлык бит дизайны сугдык. Это вообще шедевр. Һәрбер трек дип әйтим мәсәлән, һәрбер җыр, ул аранжировка дисеңме, ул менә бу исполнение, җырлау, һәр бер куплет мондый, икенчесе каядыр тиякка китә. Аннан соң, в общем, целая история, вообще бер җыр
целый бір тарих, аны тыңлай башласаң Салаваттың жырларын, элекеге жырлары особенно. Біз дуэт жырлай башлагачта мен айтты, как на дуэт перешли, началось мен Шуннан да айтты. безне юл буе 320 километр, бер 4,5 сәгать әйт, нашы элекеге жырларын әйтәм. Ничек бу әйберләрне эшләгәнбез микән без вообще? Просто менә хәзер мин аны эшли алмас идем. Чөнки анда бер җыр өстендә шул узак эшлисең, переделаешь плай саксофоннары тегеләре, пачка теге, ну, шундый Һәм ул иҗатны бизнес ягыннан түгел, менә күңеленә ничек рәхәт, ничек аңарга ошый. Синең нидер бер үзеңнең бер стилең бар бар иде. иде. Юк, ул хәзер дә бар инде. Һәм ничек кенә шулай бирелеп эшләйде һәр вакыт. Шуңа күрә мин ике якны да сайларым. Әйбәт дип. Кызыбыз үскәч, безнең кебек үк җырчы булырга теләсә, син многоточие. Все, сразу поддержка, помощь, иң крутой клиплар, иң крутой. Юк, анда бу не та тема. Да? Әйе. Юк. Җырлыйсың- Эта тема хәзер эстрадада кирәкле тема ул. Хәзер бер Ну, нәрсә. һәр вакыт кирәкле инде тема, да? Юк, менә аның ше бит әле. Менә син кергән вакытта бит, син эстрадага кергән вакытта анда бит әле акча тиге. Ну, менә син ничек эстрадага кирдең? Ну, мин Син беренче клипны нинди акчага төшердең, әйт әле. Мине эстрадага кирергә булыштың син. Юк, анысы түгел. Без просто клип төшерергә барганда, мин Гүзәлгә әйттем. Вообще, ничек без аны Египетка алып бардым яны. Без алдык, мин Гүзәлгә әйтәм. Мин клип төшерергә барам Египетка. Безнең бар оператор. Операторга путевканы алырга кирәк, именно шы расходларны нитергә кирәк. Давай без синең белән пополам эшлибез. Сиңа да төшерәбез клип, миңа да клип төшерәбез. Ягъни теге 9 көн ичендә 2 клип төшерәбез. Ну, ул бит синең бит кайында син акча җыйгансың. Син банкетларда эшләгән кеше бит. Әйт, банкетларда нитеп. Вот. Конечно, Мәдинә җырлыйм дисә, мин аны беренче шушы банкетлар аша нитер идем, кертеп җибәрдем. Үзенең менә шу эшләп, теге акчасын нитеп туплап, шулай ярдәм итерем, кертеп җибәргә инде. Ну, безнең аның ние бар? Слух, ничек була татарча? Мәринга. Эльзина җырлады. Талантлы кызыл вообще. А ни өчен без идеаль пар? Ну, что такой вопрос, конечно, да? Идеаль пармы без? Идеал? Син минем өчен идеал. Да, син дә минем өчен идеал. Но мен һәр вакыт өйгә кайткан саен мен әйтәм бит, әти әйтә, өйләнергә кирәк, нитәргә кирәк. Безнең әти белән әнинең яшь аермасы 12 ел. Безнең Гүзәл белән яшь аермасы 13 ел. Әти 33-тә өйләнгән, мин 34-тә өйләндем. Ничектер менә теге әтигә, әнигә ошарга теләдем мин. Менә Гүзәлне дә шулай сайлам. Чөнки әнинең менә күптән түгел генә әнинең яшь чактагы фотографиясын куйган идем. Бөтенесе дә әйтә, карале бу вообще копия Гүзәлем. Гүзәлем ошаган минем әнигә. Әле без аның белән икебез дә арыслан, икебез дә шундый. Лев, ураган, в общем. В общем, сораулар бетте. Бу бик кызык. Короче, мен күп әйберне теге үзем турында да күп әйберне ишеттем, белдем. Вот, оказывается, минем фанат түгел. Юк, хәзер инде фанат инде матур. Вот. Мин синең җырларыңны тыңлап йөрим көне. Син минем өчен иң идеальный кеше. Син минем өчен вселенная. Вот. Җиһан. Әлдә ярый, син бар дөньяда, син булмаса, мин кем булыр идем? Шуңа күрә сиңа бик зур рәхмәт. Но иң мөһиме менә ул бит синең өчен бала тапкан, әйбәт бала тудырган Мәдинәне. Вот, ну, мен сине шундый хөрмәт итәм вообще. Син просто чудо. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт матурым.